Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Бүген Балык Бистәсе районында тарихи вакыйга озакка сузылган катлаулы төзекләндерүдән соң иске мәчетне ачтылар һәм мөселманнар карамагына тапшырдылар. Нигезе 1879 елда ук салына. Ул ил тарихындагы гаять аянычлы вакыйгалар ашавызы, әмма үзе дә манарасы да сакланган. Төзекләндергәннән соң ул авылның түгел, районның һәм республиканың 100 кашы булачак. Бүген олы елга халкын җомгага туры килгән бәйрәме белән котларга Татарстан президенты шәхсән кайтты. Тарихи вакыйганы Динә Хисамиддинова күзәтте. سبحان ربك رب العزة عما. Төзекләндерелгән мәчет манарасындагы ай олы елга авылында яшәүчеләр өчен кояш нурларыннан яктырак балкый. Иске мәчет дип аталган гыйбадәтханәнең үз урынына кабат кайтуы, манарадан азан тавышы яңгырау зур бәхет. Шушындай шатлыкка ничек җыламыйсың? Ул безнең гомерлек истәлек бит. Без балачакта бу мәчет әле склад булып кулланыла иде. Авылның укучы бабайлары өйләрдә укып йөриләр иде, зиратта укыйлар иде. 9 бала тордылар. Әти шулай итеп җирдә Уфага да барды, Мәскәүгә дә барды. Исламия Хайретдиновның әтисе Сөнгать Юнусов 90нчы елларда күмәк хуҗалык склады буларак кулланылган бинаны кире мәчет итү өчен тырышып йөргән кеше. Үз ниятенә ирешкән, соңыннан бу мәчетнең имамы була. Менә шушы мәчетне бер үзем буяп чыктым яшелгә, шушы тышын. Әти эшләгән вакытта. Салкын, ни җил, каты җил. 1879 елда нигез салынган иман йорты гасыр ярым вакыт эчендә бик күп тарихи вакыйгаларның шаһиты була. Инкыйлабтан соң да авыл халкы манарасын кистерми кала алган. 1993 елда бинаны мәдәни мирас объекты исемлегенә кертәләр. Мәчет агач сәнгать эшләнмәләре яткәре. 2 ел элек исә гыйбадәтханәне сүтеп алып, Вологда өлкәсенә алып киткәннәр иде. Аны торгызу өчен бүлеп бирелгән 20 миллион сум осталарга астыйлган. Шунлыктан алар белән килешүне зәргә туры килә. Мәдәни мирас объектларын саклау комитеты компанияны судка биргән. Бу вакыт эчендә бүрәнәләр кайбер җирдән чирегән һәм мук белән капланган. Мәчетне төзекләндереп бетерү өчен соңыннан үзебезнең осталарга тапшыралар. Һәм менә гыйбадәтханә әзер. Пришлось проводить довольно-таки много мероприятий. Тарихи кыйммәтен саклап калу өчен зур көч куярга туры килде. Бүрәнәләрне чистарттык, зарарсызландырдык. Апрель аенда төзекләндерелгән бураны авылга алып кайттык. Манарасын урнаштыру эшләрен башладык. Июнь аенда инде эшен һәм тышын бизәдек. Иске мәчет ачылышына Татарстан президенты да килде. 140 ел элек нигез салынган иман йортын кабат торгызу зур әһәмияткә ия диде Рөстәм Миңнеханов. Ул безнең бер горурлык, безнең бит 2нче елга 1100 ел була ислам динен Болгарияда кабул итү буенча. Менә шушы юнәлештә әле безнең Казанда зур мәчеткә нигез саласыбыз бар. Менә шушы мәчетне бүген кайтардык, төзекләндердек. Игелекле сәгатьтә булсын, барыгызга да бик зур рәхмәт. Соңгы 1-2 елда бу 3нче мәчет. Түбән Бәрәскәдә мәчет ачылды, аннан соң Әҗәм мәчетебез, хәзер тагын безнең 2 мәчетебез калды. Республикабызда бу Кукмара районында һәм тагын Ак мәчет Казанда. Ислам кагыйдәләренә нигезләнеп яңа төзекләндерелгән иман йорты бусагасын атлап керәбез. Ичке бизәлешкә килгәндә ул элеккеге мәчетнекен кабатлый. Бу хатын-кызлар өчен намаз уку бүлмәсе. Элек ирләрнекеннән аны чаршау гына аерып торган булса, хәзер менә шундый матур дивар белән бүлгәннәр. Мәчет 2 катлы. Эченә кергәч, нәкъ менә тарихи бүрәнәләрне күрергә мөмкин. Элеккеге тәрәзә кашагалары һәм кадаклар тарихи экспонат буларак саклана. Иман йорты манарасына менәр өчен элеккеге заманындагы кебек үк 29 баскыч атларга кирәк. Бүген монда көтеп алынган җомга намазын укыдылар. Динә Хисамиддинова, Гаделмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы. Илдә халык санын ала башлауга 2 атна булды. Телне, милләтне саклау күзлегеннән халык санын алу безнең ни дәрәҗәдә татар булуыбызны ачык күрсәтә. Милли хис безгә ана сөте белән күчә һәм ата-бабаларыбыз саманаты булып яши ди Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев. Җан исәптә катнашуның мөһимлеген әйтеп, ул бүген республика халкына үз мөрәҗәгатен җиткерде. Кадерле милләттәшләр, бөтен Россия халык исәбен алу, илнең бөтен халык катнаша торган ил үсеше өчен кирәкле даими үткәрелүче чара. Аңа катнашу ирекле гамәл, һәр кемнең үз ихтиярында. Телне, милләтне саклау күзлегеннән карасак, җан исәп безнең ни дәрәҗәдә татар булуыбызның иң ачык күрсәткече. Һәр беребез үз нәселенең,
үз гаиләсенең үткәненә күз салсын. Ата-бабалары ничек яшәгән? Аларга үз милләтен, телен саклап исән калу бер вакытта да бит җиңел булмаган. Моны тарихтан да беләбез. Кай берәүләр хәтта ватанын, ана телен яки татарча исемен югалтса да, милли җанын югалтмаган. Чөнки милли хис, телисеңме, теләмисеңме, ана сөте белән кирип, каныбызда яши. Ата-бабаларыбызның васияте аманаты булып яши. Бу аманатны тиешле иясенә, балаларыбызга, аныкларыбызга, яшь буынга, гомумән киләчәгебезгә без тапшырырга тиешбез. Аманатка хыянат итмик, кадерле милләттәшләребез. Безгә тапшырылган иң изге аманат ана телебез, милләтебез бездә тукталып, югалып калмаска тиеш. Аны буыннан буынга җиткерү һәрберебезнең милләтебез каршындагы иң җаваплы бурычы. Әти-әниләребезне ярату, ата-бабаларыбызны ихтирам итү билгесе ул. Моны халык исәбендә катнашып, турыдан-туры белдерү иң үтемле, иң нәтиҗәле чара. Без бу хукуклардан әти-әни, әби-бабайларыбыз теләгәнчә горурланып, тулысынча файдаланырга тиешбез. Акыл белән эш итик. Бердәм булыйк. Бердәм булсак, без һич шиксез булдырабыз. Халык санын алу темасына без бераз соңрак әйләнеп кайтачакбыз, хәзергә башка хәбәрләр. Татарстанда 1,500,000 кеше коронавирустан вакцина ясатты. Түгәрәк санга бүген 26 яшьлек Казан кызы Юлия Сабирова туры килә. Ул сәүдә тармагында эшли. Халык белән күп аралашам, шуңа сәламәтлегем беренче урында ди ул. Кыз башкаланың мега сәүдә үзәгендә Эпивак корона препаратын кодата. Монда бер юлы 4 сырхаухана табибы тәүлек әйләнәсе эшли. 1 миллионнчы вакцина ясатучыны 65 яшьлек Наилә Шаһабиевна сентябрь башында күрсәткән идек. Татарстанда кайчанга күмәк иммунитет барлыкка киләчәк соң? Айгөл Бәдретдинова репортажы шул хакта. Вакцина ясатыр алдыннан Юлия Сабированың кан басымын температурасын үлчиләр. Моңарчы авырганы булмый, әмма туганнары арасында коронавирусны авыр кичерүчләр бар. Хәзер эпидемиологик хәлнең катлаулануын исәпкә алып килергә була. Минем якыннарымның күбесе коронавирус белән авырды. Әни, әби, бабай хәтта хастаханәдә дә ятты. Юлия бу пунктта препаратларны сайлау мөмкинлеге бар ди. Монда килер алдыннан табибы белән киңәшләшә. Бу сәүдә үзәге минем өемә якын, шуңа монда килергә уйладым. Эпивак ясаттым, чөнки хроник авыруларым бар. Миңа калса, һәркем вакцина ясатырга тиеш. Үзеңнең генә түгел, туганнарыңның сәламәтлеген дә кайгыртырга кирәк. Алда да чират иде, артта да ничек 1,500,000 кеше булганмын дип гаҗәпләнә Юлия. Огромное спасибо за сознательность. Благодарность вам передаем такой небольшой подарочек от Министерства здравоохранения. Казанның мега сәүдә үзәге янындагы әлеге прививка кадату пункты тәүлек әйләнәсендә эшли, көн сайын биредә якынча 700 кешегә вакцина ясыйлар. Чиратлар иртәдән үк хасил була ди табиблар. Шуңа күрә иң кулай вакыт төнлә килү икән. 4 сырхаухана табибы монда 2 сменада эшли. Көн сайын булганына өстәп запас 200-300 доза вакцина китерәләр. Спутник V, Эпивак, Спутник Лайт та бар, әмма анысы бик аз. Күбесе яшьләр килә. Әби, бабайлар күп дип әйтәлмим. Иртән 9 шартында эшләп китәбез без. Без килүгә монда чират күп булачак. Кеше күп бигрәк. Прививка кодатучылар санының шулай кисәк кенә артуы Татарстанда QR кодлар кертү белән дә бәйле. 11 октябрь вакцина ясатучылар саны якынча 5 мәртәбәгә артып, көненә 14,000 кешегә җиткән иде. Бүген тәүлегенә 30,000-гә якын кеше ясата. Коронавирусны җиңүнең башка ысулы юк ди сәламәтлек саклау министры. Для того, чтобы управлять үлүчеләр санын киметер өчен авыруны йоктыручылар санын киметергә кирәк. Аны киметүнең ике генә алымы бар. Берсе уралашуны шикләргә, икенчесе прививка. Башка чара юк. Германия, Англиядә авыручылар саны артканда алар вакытында прививка кодата. Нәтиҗәдә үлем очраклары кими башлый. Бүген Татарстанда 170 вакцина ясату пункты эшли. 30 октябрьдән эш урыннарына килеп прививка кодатачак мобиль төркемнәр дә оештырылачак. Эшкә дә кирәк. Үзебезгә дә инде алга таба карарга кирәк. Яшәргә авырмаска да, беренче инде шул авырмаска. Бүгенге республикада 1,526,000 кеше прививка кадаткан, миллионнан артыгы икенче дозасында. Соңгы тәүлектә генә 28,000 кеше кадата. Әгәр дә шундый тизлек белән барсак, декабрьгә 2,500,000 кешене дә тәбрикләячәкбез диләр Сәламәтлек саклау министрлыгында. Әлегә республикада планга кертелгән кешеләрнең 60% прививкала. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.
Татарстанда коронавирус йоктыручылар саны буенча кабат пандемия башланганнан бирле иң зур күрсәткеч теркәлде. Узган тәүлектә әлеге авыру 183 кешедә ачыкланган, аларның 59-ы хастаханәдә, 124-е өйдә дәвалана. Иң күп авыручылар Казанда һәм Чаллыда. Коронавирустан 8 кешенең 5 ир-ат һәм 3 хатын-кызның гомере өзелгән. Россиядә ковид диагнозы куелучылар кичә күрсәткечләр белән чагыштырганда исә кимегән 39849 кеше, узган тәүлек белән чагыштырганда 247 кешегә азрак дигән сөз. Әмінә ни кызганыч, үлүчеләр саны арта бара. Илдә коронавирустан 1163 кешенең гомере өзелә. Иртәгәдән безнең илдә эшләми торган атна башлана. Татарстанда ул 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәр генә түгел, эпидемиологик хәл яхшырганчыга кадәр дәвам итәчәк. Моның өчен шикләүләр кырыслана, әйтик, прививка ясатмаган һәм соңгы ярты елда авырмаган 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә мәҗбүри үз изоляция кертелә. Моңа шул 65 яшьтән өлкәнрәкләргә генә кагыла иде. Кафе, ресторан, бассейн, фитнес-клублар, аквапарклар һәм майданы 150 квадрат метрдан зуррак булган сату нукталары эшләячәк. Аларга бары тик QR код яки соңгы ярты елда авырганны раслаучы белешмә белән генә кереп була. Балалар бакчалары, мәктәп яна лагерьлары, вузлар үз эшен дәвам итә. 30 октябрьдән күңел ачу чаралары туктатыла, төнлә сәүдә итү тыела, мунча сауналарда төнлә эшләми, 18 яшькә кадәр балалар әти-әниләреннән башка сәүдә үзәкләренә кертелми. Эшләми торган атна булса да, прививка ясау пунктлары килүчеләрне гадәттәгечә кабул итәчәк. Зур кибетләрдәге урыннарны арендаға алучылар ташлама сорый, әмма сатып алучылар кимегәнгә күрә сәүдә комплексларының хуҗалары бәяне киметергә курка. Бу турыда Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Казанда Россия, Босния һәм Герцеговина делегациясенә хөкүмәт дәрәҗәсендәге комиссия утырышы узды. Сәүдә һәм икътисади хезмәттәшлек турында сөйләштеләр. Чарада Рөстәм Миңнеханов та катнаша. Ул бүгенге сөйләшүләрнең бик әһәмиятле булуын да билгеләп үтте. Кунаклар Татарстанның җитештерү сәнәгате, авыл хуҗалыгы һәм инвестиция үсеше белән дә танышты. Исегезгә төшереп үтәбез, яз көннәрендә Татарстан делегациясе Босния һәм Герцеговинада булып кайткан иде. Бу юлы нәрсә турында сөйләшкәннәрен Илдар Сафиуллин тыңлады. Рөстәм Миңнеханов түгәрәк өстәл янына җыелган дәрәҗәле кунакларны татарча сәламләде һәм яз көне Татарстан делегациясын Босния белән Герцеговинада җылы кабул иткән өчен рәхмәтен белдерде. Кунак ашы кара каршы дигәндә республикада эшлекле мөнәсәбәтләргә ишекләр һәрчак ачык. Хотел бы, пользуясь моментом, поблагодарить вас за нашу поездку в вашу прекрасную страну в апреле. Ну и за то гостеприимство, которое было нам оказано. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Татарстан белән әлеге ил арасында уртаклыклар күп. Мәйданы, халык саны күп милләтле булу белән охшашалар. Инде икътисадтагы уртак максатлар турында ратушада фикер алыштылар. Бердә сәүдә һәм икътисади хезмәттәшлек турында хөкүмәт-ара комиссия утырышы узды. Рөстәм Миңнеханов Татарстанда җитештерелүче шиннар, полимерлар, каучукны һәм автомобиль продукциясе тәэмин итү мөмкинлеген карарга, шулай ук булган килешү нигезендә ныклап эшләргә кирәклеген әйтте. Мы сегодня как раз смогли обменяться по вопросу поставок вертолетной техники вертолетами России. Это контракт на 3 вертолета «Ансат» Казанского вертолетного завода. 2 вертолета уже, как мне сказали, поставлены, 1 в процессе. И я уверен, что это вот хороший задел в наших отношениях. И я уверен, что реальный результат, он обязательно будет. Бүгенге чараның ни дәрәҗәдә әһәмиятле һәм җаваплы булуын менә шушы тизеп киткән әлемнәрдән дә аңларга мөмкин. Барысы да дәүләт дәрәҗәсендә хәл ителә. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, яңа үсеш өчен мөмкинлекләр тагын да арта дигән сүз. Әйтик, нефть химиясе, авыл хуҗалыгы инвестицион үсеш тармагында яңа хезмәттәшлек юллары барлыкка киләчәк. Узган ел Татарстан белән Босния һәм Герцеговина арасында товар әйләнеше арткан һәм якынча $9 миллион җиткән. Бу күрсәткечне арттырырга ниятлиләр. Шул максаттан бүген меморандум имзаланды. Встреча проводится на территории Республики Татарстан. Бүгенге дәрәҗәле очрашуның Казанда узуы очраклы түгел. Россия, Босния һәм Герцеговинаның сәүдә һәм икътисади хезмәттәшлегендә Татарстан алдынгы урында. Без энергетика, авиатөзелеш, авыл хуҗалыгы тармакларында хезмәттәшлек итәбез. Россия белән Босния һәм Герцеговина 25 ел хезмәттәшлек итә. Бу елның 8 айында ике ил арасында товар әйләнеше 75%-ка арткан. И как что знаете, Уртак хезмәттәшлек мөнәсәбәтләрне ныгытуыбыз бик яхшы күренеш. Вертолетлар сатып алуыбызга да шатбыз. Без әле һава техникасын тагын да алырга теләр идек. Башка юнәлешләрдә дә уртак эшләребез булыр дип уйлыйм. Өстәл янындагы сөйләшүдән тыш Европадан килгән кунакларны республиканың җитештерү оешмалары, авыл хуҗалыгы һәм башка инвестиция проектлар белән таныштыралар. Илдар Сафиуллин, Алик Мыльников, Яңа Гасыр каналы.
Рөстәм Миннеханов бүген эш сәфәре белән Лоиш районында булды. Биредә ул кыйммәтле тукымлы балыкларны үрчетү комплексы төзелешен карый. Бу предприятиедә авырлыгы 2 килограммга җиткән форельне 100 тоннага, аның маймышын Дания технологиясе буенча 2 миллион данәгә кадәр җиткергә алалар. Балыкчылык комплексы янында туристлык үзәге булдыру да планлаштырыла. Аңа 2 миллиард ярым сум инвестиция җәлеп ителәчәк. Бу үзәк 250 яңа эш урыны бирергә тиеш. Комплекс җитәкчелеге Рөстәм Миннехановтан җир участогын рәсмиләштерүдә ярдәм сорады. Президент моның буенча махсус күрсәтмә дә бирде. Бүген Яшел Үзәннең Горький исемендәге заводында авария коткару судносын төзи башладылар. Ул бозда һәм суда баткан корабларны коткаруга, кешеләрне күчерергә, эзләү операциясын уздырырга ярдәм итәчәк. Мондый төрдәге техника Россиядә әлегә 4 генә, ул илнең федераль диңгез коткару хезмәте заказы буенча төзеләчәк. Аны Татарстанда кайчан эшләп бетергә тиешләр. Руслан Хөснетдинов белеште. Яшел Үзәннең Горький исемендәге заводында яңа кораб төзи башлаган көн бәйрәм кебек, монда диңгез, хәрбиләр белән бәйле җырлар һәм биюләр башкарыла. Яңа корабка нигез салганда күптәнге традиция буенча көймәгә истәлек тактасы урнаштырыла. Мондый класслы корабль Яшел Үзәндә беренче тапкыр төзеләчәк. Ул бозда һәм суда баткан корабларны табарга, кешеләрне куркынычсыз урынга күчерергә, югалучыларны эзләү операциясендә катнашырга ярдәм итәчәк. Заказчы Санкт-Петербургтан. Выбор Зелендольского завода в качестве... Яшел Үзән заводын юкка гына сайламадык. Алар һәр вакыт үз эшләрен җиренә җиткереп, һәр нәрсәне вакытында башкара. Бүгенге көндә Россия диңгезләрендә әлеге проект буенча төзелгән 4 кораб йөзәләр Санкт-Петербург, Мурманск, Владивосток һәм Новороссийск портларында хезмәт итә. Многофункциональное спасательное судно зарекомендовало себя. Күп функциялы судно үзен чын коткаручы буларак танытты. Без аны һәр чак сафта булыр дип өметләнәбез. Заводка шундый җитди эшкә алынганы өчен рәхмәт. Диңгездәге кораблар күбрәк булган саен коткаручылар да күбрәк булырга тиеш дип саныйм. Бүген заводның иң тырыш хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Алар бүгеннән яңа корабны ясый башлый. Яңа кораб тулысынча авария коткару хезмәтендә генә кулланылачак. Ул 2024 елның декабрь аенда төзелеп бетергә тиеш. Чын тормышта ул кирәк булмас, бар тик өйрәнүләрдә генә файдаланыр дип ышанасы килә. Яшел Үзән районыннан Руслан Хөснетдинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Быелның 9 айында юлларда 11 бала хәлак була, 370 тән җәрәхәтләре ала. Бу узган елның 12 ае белән чагыштырганда күбрәк дигән сүз. 11 баланың барысы да пассажир булганы. Сабыйлар катнашындагы хәрәкәтләрнең яртысыннан артыгында машина йөртүчеләр юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәмәгән. Бу ярамаган урында каршы як юлга чыгу, кызыл утка хәрәкәт итү, тизлекне сакламау, исерткеч эчемлекләр кулланып рульгә утыруда аяныч хәлләргә китерә. Балалар катнашында юл хәрәкәтләренең санын киметү өчен безнең тарафтан законнарга үзгәреш тәкъдим ителде. Алар тиздән федераль дәрәҗәдә каралачак. Россиянең административ хукук бузулар турындагы яңа кодексында билгеләп үтелгәнчә, балык булмаганнар утырган машина белән исерек кеше идарә итсә, аңа карата җаваплылык тагын да кырысрак булачак. Россиядә халык санын алуда 64 миллион кеше катнашканы, бу барлык гражданнарның якынча 44%. Татарстан җанисәп иң актив баручы төбәкләрнең беренче өчлегендә. Халык санын алу җәмгыять үсеше һәм илнең киләчәк сәясәтен билгеләү өчен мөһим дип ассызыклады бүген Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев. Ул үзе дә җанисәптә катнашты. Халык санын алуга кагылышлы сорауларга Казандагы стационар участокларының берсендә җавап бирә. Шулай ук белгечләрнең эше белән дә танышты. Коронавирус каршы саклану чараларын да игътибар итте. Искезгә төшерәбез, җанисәп 14 ноябрьгә кадәр барачак. Анда 3 төрле юл белән катнашырга мөмкин. Бу халык санын алучының өйгә килгәнен көтү, сорауларга стационар участокка барып җавап бирү яисә анкетаны дәүләт хезмәтләре порталы аша тутыру. Халык санын алу киләчәк 10 елга илнең үсеш стратегиясын билгеләү, милләт турында рәсми мәгълүмат җиткерү өчен бердән-бер чыганак. Әгәр туган телдә даими сөйләшмисең икән, җанисәпнең тел турындагы сорауларына ничек җавап бирергә, замана татары нинди була? Бу хакта сәясәт белгече, тарихчы Руслан Айсен белән сөйләштек. Ни өчен җанисәптә катнашу мөһим? Гомумән икътисадка һәм дәүләт системасына хисап тоту өчен бик кирәк. Мәсәлән, кайдыр татарлар саны үсә икән, димәк без анда мәктәп, татар мәктәбен салуын таләп итәргә мөмкинбез, мәсәлән. Бу дәүләт статистикасы өчен, гомумән зур концепцияларны язу өчен бу бик тә кирәк әйбер. Шуннан тыш, аның
безгә татарларга аерым бер рухи тәргиш бирә торган йогынтысы да бар. Ни өчен дигәндә, чөнки татар Русиядә икенче сан, икенче халык. Шуңа күрә менә бу икенче урынны югалтмас өчен безгә гел менә шундый ниндер тәргешләр кирәк. Үзеңне татар дип санау өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Милләт дигән әйбер ул абстракт төшенчә түгел, чөнки милләт ул телдә, милләт ул мәдәнияттә, милләт ул ниндер теге рухи мәсьәләләр, мәчет булсын, башка әйберләр булсын. Ул бер карасаң төрле өлкәләрдә таралган. Моны бер учка җыйсаң, ул шул милләткә терәлә. Туган тел бүлеген тутырганда ничек дөрес җавап бирергә? Туган тел ул бит ана теле дибез. Ягъни анадан килгән, бабаларыбыздан калган, күчкән тел. Аннары соң тел ул, мин аны гел әйтәм, ул аралашу системасы түгел. Тел ул күз аллау системасы. Менә без ничек дөньяга карыйбыз, без татарча дөньяга карыйбыз. Менә тел ул үз аңның практик әйбере. Ягъни без менә күз аллауны тел аша аңлатабыз. Әле бит татар телендә башка телләрдә булмаган төшенчәләр бар. Мәсәлән, моң төшенчәсе һәм башка әйберләр. Димәк, менә тел ул һәрбер милләткә беркетелгән. Замана татары нинди була? Алдынгы рәтләрдә булырга тиеш. Беренче чиратта әлбәттә мәгариф, без бик укымышлы булырга тиешбез. Без алдынгы технологияларны кулланып, менә бу дөньяның барлык өлкәләрендә дә эшләргә тиешбез. Космос булсын манда, мәдәният булсын манда, төрле гуманитар, техник мәсьәләләрдә булсын, татар бөтен җирдә үзен күрсәтергә тиеш һәм милләтебезнең данын күрсәтергә тиеш. Татарларны төрле төркемнәргә бүлү таркату омтылышына карата фикерегез нинди? Юка гына бабаларыбыз әйтмәгән, бүленгәнне бүре ашар. Шуңа күрә менә безне бүре ашамас өчен без бердән булырга тиеш. Шуңа күрә гаиләдә дә бит инде төрле ата-ана бар, анда әбисе бар, тегесе бар, зур гаиләдә мәсәлән, алар бер гаилә. Монда да милләт ул зур гаилә. Зур гаилә тату яшәргә тиешбез, чөнки татулыкта безнең көч. Milli көчебезне югалтмыйк, бердән булыйк. Халык санын алуда актив катнашыйк. Татарстанның халык шагыйре Равил Файзуллин Россиядә яшәүче татарларга шундый мөрәҗәгать җиткерә. Milli үзаңны саклау татар халкының киләчәк үсеше өчен мөһим дигән фикрен шигырь юлларына да салган. Кемгәдер сан исәбе, кемгәдер җан исәбе, кемгәдер кан исәбе. Синең ни исәбең, туганым? Татар булыйк. Мин үзем барып, барасы җиргә өлкә мөмкинсе буларак, шул пунктка барып язылдым. Әлбәттә, туган халкым татар дип. Танылган татарлар сәхифәсен дәвам итәбез. Монда без мәшһүр галим һәм мугаллимнәр, язучы һәм җәмәгать эшлекләре турында сөйлибез. Бүген сүз дөнья күләм танылган татар музыкантлары турында барыр. Алар белән сукланалар, зур концерт заллары, консерваторияләр, фестивальләр алар исемен йөртә. София Губайдуллина бөтен дөньяга билгеле композитор. Чистай шәһәрендә татар зыялылары гаиләсендә туа. Бала чагыннан ук музыка белән кызыксына башлый. Казан музыка гимназиясендә укый. Мәскәү консерваториясе аспирантурасын тәмамлый. София Губайдуллина 100дән артык симфоник әсәр авторы. Театр, фильм, мультфильмнар өчен музыка иҗат итә. Музыка өлкәсендә Нобель премиясе дәрәҗәсендәге Polar Music Prize бүләге иясе. Композитор 90-нчы еллардан бирле Германиядә яшәп иҗат итә. Ватаны Татарстан белән элемтәне өзми. Бу аның музыкасында да чагыла. Ул татар халык көйләренә нигезләнгән. 2005 елда Казанның 1000 еллыгына багышланган дөнья күләм гастрольләр оештырды. 2016 елда Дуслык ордены белән бүләкләнә. Горжусь своей родиной, я горжусь Татарстаном, я горжусь городом Казань, который стал таким красивым. Это меня переполняет полностью, вся моя душа принадлежит вам. Мәсгуда Шәмсетдинова, язучы һәм композитор. Казакстан музыка училищесында белем ала. Казан консерваториясын тәмамлый. 27 яшендә Советлар Союзы композиторлар берлегенә алына. Симфоник оркестр өчен әсәрләр, рок-сюиталар иҗат итә. Тукай әкиятләре симфоник сюитасы, Кәҗә белән сарык опереттасы һәм дистәләгән музыка әсәрләре авторы.
5-нче елда ул иҗат иткән музыкага Кол Шәриф мәчете тантанасы уза. Мәсгуда Шәмсетдинова 2000нче елларда Америкага күчеп китә һәм инде 20 ел дәвамында татар халык музыкасын өйрәнү белән мәшгуль. Милләт монда. Милләтнең ояткысы монда. Милләтнең бүтән тамыры монда. Тик монда гына милләт оеша, тик милләт кенә. Монда бүтән татарга кирәкле әйберләрне, сәнгатен, экономикасын, политикасын, бүтән нәрсәне тик монда гына эшләп була. Салих Сәйдәшев. Татар классик музыкасына нигез салучы композиторларның берсе. Казанда туа. Кичкенәдән үк музыка белән кызыксына башлый. Казан музыка училищесын тәмамлагач, төрле жанрларда көйләр иҗат итә. Үзен сәләтле пианист һәм дирижер буларак та күрсәтә. Совет армиясе маршын яза. Салих Сәйдәшев татар халкының милли көйләрен, халык композиторлары иҗатын, күп гасырлык музыка ядкәрләрен берләштерә. Казанда зур концертлар залына аның исеме бирелгән. Халкыбызның иң яраткан спектакльләрнең берсе Зәңгәр шәлгә дә көйне ул яза. Нәҗип Җиһанов, танылган композитор, мөгаллим, җәмәгать эшлеклесе. Уральск шәһәрендә туа, Казанга күченеп килә. Мәскәү өлкәсендә музыка техникумын тәмамлый. Аның беренче иҗат җимеше булган симфонияне ТАССРның Дәүләт филармониясе ачылышында башкаралар. Нәҗип Җиһанов татар опера һәм балет театрының сәнгать җитәкчесе була. Аның тәкъдиме буенча Казан консерваториясенә нигез салына. Ул 8 опера, 3 балет һәм күп кенә симфоник һәм камера оркестрлары өчен музыка авторы. 30 елдан артык Советлар Союзы композиторлар берлеген җитәкли. СССРның социалистик хезмәт герое исеменә лаек. Композитор должен в малом, как сказать, о многом. Если ему удается как-то вот эту задачу в малом сказать большое, и песня часто становится популярной. Бүгенге менә шулар иде. Сау сәламәт булыгыз. Гинекология здоровья семьи – это забота о женском здоровье с детских лет. Опытные гинекологи-эксперты, все виды диагностики и лечения, хирургические операции. Телефон в Казани 204 2 700. Неделя выгодных предложений в Находке. Колбаса краковская буженинов 400 грамм 129,99. Сыр голландский 1 килограмм 419 рублей 99 копеек. Масло сливочное 450 грамм 229,99. Срок акции по 31 октября 2021 года. Подробности у продавцов. Исәнмесез, эфирда хаватырышы чыгарылышым сүзли гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз. Данил мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бортик октябрь азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең иҗды проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил мастер, телефон 260 766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда болытлы көн, явым-төшемнәр көтелми, 6 градус җылым. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада яңгыр явачак, җылылык 8 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Мензелеевскида урыны белән җепшик кар көтелә, температура 7 градус. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта болытлы, урыны белән явым-төшемнәр, температура 8 градус. Көньяк көнбатышта Бугарбай, Чүпрәлдә сүрән көн, җылылык 11 градус. Чистай Нурлатмавада Ширмешәндә яңгыр явачак, 8 градус җылым. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Үрмәвек яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс тамчылары һәм сыйкчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне җиңеләйтә, буыннар киеренкелеген бетерә, яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк.
Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалы ютәл башка янамый. Мәркәзебез Казанда болытлы көн явым-төшемнәр көтелми, көндез 8-10 градус җылы, җил көнчыгыштан уртача тизлектә, атмосфера басымы теркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 85%, җирнең магнит кыртыныш. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашларга кадәр